папа, если что. Вот, иләгәм я точно bu yolu. Kaça bilmeyen. Я знаю, bilmem. Шалтыратма, башка шалтыратма. Барыгызга да сәлам. Бу шалтыратма тапшыруының алып баручысы мин Лилия Кадырова һәм бүгенге безнең кунагыбыз ул Зәйнәп апа Фәрхетдинова. Әзерләндем әле. Менә шулай матур фотосы Рәхмәт, куйдым. бик рәхмәт сәлам. Зәйнәп апа, хәзер 5 сорау бирәбез сезгә. Сез шул сорауларга җавапны син түгел, синең дусларың бирергә тиеш булачак. Шул әмә. Әйе, телефоннан шалтыратабыз, сайлап алабыз бергәләшеп. Һәм Ярар. шалтыратып сорыйбыз. Әгәр дә ике тапкыр шалтыратабыз, әгәр беренче кеше сорауга җавап бирми икән, икенчесенә шалтыратабыз, икенчедә җавап бирми икән инде, ул вакытта без сезне ток белән сугабыз. Ой, Алла күрәсләр бар икән. Ток белән сукканнар бармы гомумән бер Юк. Шпилькалар Анда юк. тыкканыгыз юк. Пыткалар эләккәнем юк әле. Аха, әзерме Зәйнәп апа? Әзер. Телефонда әзер, зарядкаң әзер. бармы? Лилия, әзер мин. Зарядым бар. Алайса, башлыйбыз һәм безнең беренче сорау. Ул була яңгырый. Кубик Рубикта ничә төс? 4 багай. Әйдәк шалтыратыйк. Бәрәкалла. Так. Так, А хәрефеннән башлыйбыз. Гадәттәгечә Айгөл маникюр Илдан. Беләм икән бу сорауга җавап. Бөтенесен укыманды. Юк, ярар. Айдар Алмаз Юнусовлар. Икесенә бер номер мәллә аларның. Күрәсең инде язып куйган. Так, монда 2 номер аларның хәзер. Икесе дә бер төрле, димәк шалтыратабыз Юнусовларга. Башкортстангадыр инде. Әй, Башкортстан. Кубик Рубикта ничә төс? Менә монда беренче сорау. Якынрак китергез. Беренче сорау. 1 минут вакытыгыз йәме? Менә 1 минуттан артык сөйләшергә ярамый. Алмыйлар әле булар. Юк, алышы юк. Ярар. Димәк, алга таба шалтыратабыз. Әгәр алар кире шалтыраталар икән инде, сөйләшәбез. Так. Айдар Авылдаш. Юк. Айдар Тимербаев бар. Давай. Шалтыратып карыйсызмы, Айдар аба? Извините, набранный вами... Недоступен. Так, әйдәгез алга таба. Әйдәгез Б хәрефеннән төшеп карыйк, әле анда юк микән? Брюки ремонт. Не надо. Шалтыратып сорыйк. Юк. Так. Булат Хисматов Баян. Әйдәгез, әгәр дә нидә репетициядә утырмасалар. Так. Эштәдер инде ул. Сәгать 2-гә. Алло? Исән акылым, Булат, мин бер тапшыруда утырадыр идем, әйме? Шунда миңа сорау бирделәр, дусларыңа шалтыратырга. Безнең вакыт бик кыска. Кубик Рубикта ничә төс ул? Әйтә алмассың икән? Кубик Рубикта ничә төс? Әйе. Соң менә ягына карап инде, получается, кубны күз алдыбызга китерәбез. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 яклы була бит күп. 6. Димәк 6 да. Әгәр дә дөрес булмаса, мине электрошокер белән укыталар. Так что рәхмәт инде Булат, яме? 6. Апа, мин тырыштым. Ярар. Ярар, если что дөрес булмаса, очрашкач, менә Әлегә. исеңә төшердем. Рәхмәт. Рәхмәт Булат, хәерле көннәр, яме? Так, Булат Хисматов безнең Кубик Рубикта 6 төс дип әйтте. Әйе. Һәм бу дөрес җавап, Зәйнәп апа. О, куркуымнан кызарып ук чыкты. Мәхәлләгә дип. Так, алга таба дәвам итәбез. Һәм безнең икенче сорау, ул була яңгырый. Рәхмәт сиңа матур итеп көлгән өчен, көтмәгәндә башым әйләндергән өчен, әлегәчә гади булган бар нәрсәне, әллә нәрсә эшләткән өчен. 4нче юлын әйтеп бирергә кирәк. Рәхмәт сиңа, тәйдәдәм көлгән өчен. Рәхмәт сиңа, көлгән өчен. Ничек әле? Әлегәчә гади. Әлегәчә Үзегез беләсезме? бар нәрсәне. Як. Һә, безгә берәр җырчыга шалтыратырга кирәк инде. Тәк кемгә булырга может? Вадимга сал, әйдә Захаровка. Шалтыратырга әле. Беләм икән. Ул, ага, если что, анда там Рустем. Тагын бар, если что. 1 минут Зәйнәп. Куркуымдан вообще. Нитеп торам. Хәлсезләнеп торам. Вадим, исәнме акылым? Зәйнәп аң бу? Әйе. Әйе. Кара әле.
Мен сине борчуын беләсеңме нәрсәкәгә? Мине бер тапшыруга чакырганнар иде. Безгә бер көйдә бер ярдәм итәргә кирәк. Менә мин сиңа сүзләрен укыйм, әйме? Син миңа, пожалуйста, бер юлын исеңә төшерә алмассың икән бу җырның. 1 минут вакыт. Рәхмәт сиңа матур итеп көлгән өчен, көтмәгәндә башым әйләндергән өчен, әлегәчә гади булган бар нәрсәне фәлән. Әйтәләсең. Бар нәрсәне Мин миңа бүләк иткән өчен. Шу бүләге бардыр инде аның, әйме? Ну менә гына бүләк иткән өчен 1 минут эчендә менә шу җавапны мин аңарга әйтергә тиеш. Так. Рәхмәт, Вадим, если что, гәрәр. Ага. Рәхмәт сиңа матур итеп көлгән өчен, көтмәгәндә башым әйләндергән өчен, әлегәчә гади булган бар нәрсәне миңа гына бүләк иткән өчен. Всё, бетте, минут чыкты. Короче, абитка керәсен башыштан Әнә нәрсә бүләк иткән өчен бу дөрес җавап түгел, Зәйнәп апа. Ләкин безнең тагын бер шансыбыз бар бит әле. Шалтыратырга, тагын бер кеше шалтыратабыз. Рөстәм Закиров. Әйдәгез Рөстәм Закиров шалтыратабыз. Так, Рөстәм Закиров дип җыйган идем. Раяз. Раяз. Давай. Безнең Раязга гел шалтыраталар, кстати. Шулаймы? Раяз гел белә. Так, это 8. Монда 3 номеры Раязның. Так, ичтә бер төрле, шуңа күрә шалтыратабыз. Әйдәгез. Раяз. Зәйнәп апа, исәмсез. Исәм акылым. Раяз мине бер тапшыруга чакырдылар. Бурыч әйтсәң, син генә бурыч әйтәләсең. Миңа җавап бирергә ярдәм ит, пожалуйста, эшең бик тыгыз булмаса. Ну-ка, попробуем смотреть не церомики. Кара әле бер җыр юллары. Рәхмәт сиңа матур итеп көлгән өчен, көтмәгәндә башым әйләндергән өчен, әлегәчә гади булган бар нәрсәне фәлән. Менә шул юлларны башына килмиме? Дөресрәк булса әйбәт булыр. Ток белән суктырмакчылар булар. Нәрсә кирәк? Рәхмәт сиңа матур итеп көлгән өчен, көтмәгәндә башым әйләндергән өчен, әлегәчә гади булган бар нәрсәне, менә шул юллар. Юллары кирәк что? Әйе. Рәхмәт сиңа Онсы матур белеп- итеп көлгән өчен. Әйе. Көтмәгәндә Рәхмәтем, мәхәббәтем. әлегәчә гади булган бар нәрсәне. Тыгы. Бар нәрсәне күргән өчендер инде, белгән өчен. Гади бар нәрсәне. Рәхмәт сиңа, яме, Раяз, вакыт чыкты. Зәйнәп апа безнең иң ответственный кешеме, үзе карап бара вакытны. Исендереп тә куя. Вакыт чыкты дип. Әлегәчә гади булган бар нәрсәне Миңа гына бүләк итә белгән. Әллә нинди сихри гамгә Төргән торган өчен. өчен. Әйе, Төргән дөрес өчен. җавап. Кызганыч Раяз дөрес җавап бирмәде һәм ток сугабыз. Ничә хәле? Маша тырнаган кебек. Ой, не могу. Ну, серьезно. Менә. Бүтән булмас дип ышанып калабыз һәм алдагы сорауга күчәбез. 3нче сорау безнең була яңгырый. Камыр Батыр әкиятен кем язган? Халык. Халык. Кем Татар белә? халык әкияте. Кемгә шалтыратабыз? Габдразак. Габдразак. Беләме? Ой, ул, ну, Кем ул әйдә, Габдразак? давай. Ул композитор. Ага. Күп кенә җырларның авторы. Вот, безнең Зөфәрнең райондашы. Күпсәснән вот. Белә дип Әйе, Уйлый белергә тиеш. беләйин, беләдер. Бик җиңел сорау. Бу токтан соң ялтып алырга. Белмим инде, балыкта утырам икән. Балык тутырга ярата. Бөтен балыкчы су. Габдразак, исәнме? Исәмсез, Зәйнәп. Мин әле бу. Кара әле Габдразак, мин сине бер чүп кенә әйбер белән борчыйм әле. Мин бер тапшыруда утырадыр идем, әйме? Әгәр дә мөмкин булса, бераз гына вакытыңа алам. Монда җавап бирергә кирәк. Беләсеңме, нәрсәкәй? Камыр Батыр әкиятен кем язган дигән сорау бирделәр миңа, әйме? Син шуны беләсең инде, белми калмыйсың. Камыр Батыр әкияте. Мин татарча укымадым, хәзер. Тукта, ну шулай да Камыр Батыр әкияте. Ул безнең Татар халык әкияте диләр. молодец. Карчаңга сәлам. Молодец, рәхмәт, яме. Бер генә минут вакыт бирелә. И беттеп бара вакыт. Исәнлек, саулык үзегездә. Рәхмәт. Яра, исән сау, пока. Рәхмәт. Димәк безнең Габдразак Камыр Батырның Халык әкияте диде, хатын әйтте. Хатын әйтте, үзе Әйе, белми татарча үзе- белми. Һәм дөрес җавап. Ура! Аны соклыгызлар белән. Димәк, дәвам итәбез алга таба. Киләсе сорау мондый. Кешенең керфеге күпме яши?
3 көн, 3 атна, 3 ай, 3 ел. Эләгәм я точно бу юлы. Әйдәгез шалтыратабыз. Эзлибез. Берәр визажистка. Берәр, әйе. Оксанаға шалтыратырга кирәк. Оксанаға Оксана. шалтыратабыз. Наверное, она. Оксана визаж. Визаж. әй. Татарча белми бит, әйме? Юк, русча мөмкинме соң? Бу мөмкин әлбәттә. Бездә сүгенергә дә ярый Зәйнәп апа, если что. Бу кадәрлек ток белән, конечно. Әгәр дә бик ни булмаса, тыгыз булмаса эше. Вариантларны әйтерсез. Да, Зайна папа. Оксана Матурым, здравствуйте. Ага, Я вас беспокою. Я на передаче, знаете, если время есть, ответьте, пожалуйста, на один очень щепетливый вопрос, который я не знаю совсем. Это знать могут визажисты и это самое, кто занимается лицом. Вот знаете, кешенең күпме яши? Сейчас. Татарча белмим. Я знаю, білмем, сколько живет это самое, ресничка, сколько держится? 3 дня, 3 недели, 3 месяца, 3 года. Какие? Вот, Которые клеят нет, свои вот родные реснички, сколько они вот живут, ну как бы растут или там держатся? За 3 дня выпадают, месяц они как примерно хотя бы, год. Точно не 3 дня, нет. Точно, да. Так, они вырастают, наверное, я бы сказала, конечно, 3 года. И не 3 года. И не 3. 3 Ну года тогда это 3 очень месяца. много. 3 месяца, да, Оксана? 3 месяца, Все конечно. время вышло, Оксаночка. Спасибо огромное. Извини за Пожалуйста, беспокойство. Все нормально. Всего хорошего, пока. Ага, до свидания. Так, Оксана татарча белми. Ну, 3 года многовато или 3 месяца давай? 3 месяца. 3 ай. Оксана визажист. Визажист. Кеше кәрефәгә 3 ай яши диде. Һәм бу дөрес җавап. Йохо. Та-дам, ура, Оксаночка. Рахмет. Но хәзер Зәйнәп апа булачак авыррак. Хәзер телефонда мин сөйләшәчәкмен. Әйе, ага, яра. Син сөйләшмисең. Мин сине яхшы белә торган кешегә шалтыратырга кирәк. Хорошо. Яхшы белә торган кешегә. Нурияға шалтыратып карыйк әле. Тагын кемгә? Тегесенең бәбие бар. Так. Гимаева Ләйсән. Әйсән Гамаева. Гимаева. Ну, можем һарга. Ну, ул мине белмәй бит. Син бүген иртән тордың да җыйнып монда килдең, шулай бит? Әйе. Бүтән беркем дә күрмәде. Юк. Ярар. Гөлназ Сираева бар менә. Юк, Гөлназ Сираева белән без дус булай. Ну, булай ныклап аралашкан юк ул. Менә концертларда, концерттан соң. Менә хәзер мин аңа бирәчәкмен 3 сорау. Белиц. Юк, белмәс ул мине, белмәс. Шул 3 сорауның берсенә җавап бирми икән, токсуга инде. Ой, кирәк. Һәрбер дөрес булмаган җавапка. Нурия Сайт, может, шунда карыйк. Нурия, кем ул Нурия? Нур Сайт. Менеджер. Менеджер. Как бы. Так, шалтыратабыз Нуриягә һәм мин аңа бирәм хәзер 3 сорау. Әгәр дә һәрбер дөрес булмаган җавапка токсуга инде Зәйнәп. Дөресрәк җавап бирергә тырышыгыз, пожалуйста. Монда вакыт дигән Әйтмәдем әйбер. дә бит, мин бер кая белми дә ул. Алло. Нурия, исәнмесез? Без сезгә шалтыратабыз шалтыратма дип аталган программадан. Һәм минем каршымда утыра Зәйнәп апа. Сез аны беләсезме? Сәлам, Нурия. Телефонны тартып алдылар. Хәзер без камералар безне төшерә. Нурия, мин сезгә хәзер 3 сорау бирәчәкмен. Шул сорауларга җавап бирмәсәгез, Зәйнәп апаны токсугачак. Ладно, Сез әзерме? әзер. Ага. Зәйнәп апаның өстендәге футболкасы нинди төстә? Яшел, кызыл, шәмәхә. Шәмәхә это сиреневый. Татарча бик аңлап бетерми. Сиреневый, зеленый, синий. Сиреневый. Сиреневый. Дөрес. Зәйнәп апаның өстендә пиджага бармы, юкмы? Так, хәзер. Юк. Бар! Пиджак сычык. Булмады бу. Дальше барабыз һәм 3нче сорау. Зәйнәп апаның аягында ботинкалармы, әллә кроссовкалармы? Пожалуйста. Ботинка. Дөрес җавап. Зәйнәп апаны башка токсукмый. Нурия, рәхмәт сезгә, бик зур сез белән саубуллашабыз. Рәхмәт. Менә Нурия бер генә тапкыр дөрес җавап бирмәде. Ярар. Һәм без Зәйнәп апаны максимальны рекорд әйме 2 тапкыр сугу безнең тапшыруда. Шулаймы? Әйе. Ой, Башка кешеләр сукмый иде.
Ә сиңа менә 2 тапкыр соғылды. Вот это наказание. Надо же. Берсендә дә ток сокмый. Бөтенесе дөрес җавап бирәләр. Бар икән дөньяда бәхетле кешеләр. Акыллы кешеләр. Акыллы кешеләр. Або, җаныкаем. Ну, ярар инде. Ярар. Ачуланмыйм. Менә авыртмагандыр бит. Юк, ул бит көтмәгәндә генә. Неожиданно теге ничектер. Әйе. Анда инде нормально. Нормально. Зәйнәп апага зур рәхмәтләребезне әйтәбез. Шалтыратма тапшыруына килгән өчен. Тагын килгәнбез Зәйнәп апа. Сау булыгыз. Рәхмәт. Шалтыратма, башка